Ыясынданы көрсе, үш қағында шул исем астында узган җыелышта тәрбие мәсьәләсенә аеруча зур игътибар бирелде. Чыгыш ясаучылар да ата-аналарның яшәү рәвеше балалар өчен ачык үрнәк булуын билгеләп үтте. Әлеге университетның файдасы инде ул безнең мәктәпне укучыларның балалар тәрбияләүнең гөл кадагында торган проблемалары бар. Шушы проблемаларны ата-аналар белән бергә чишелеш эзләп, бүтән булган проблемалар уртага салып сөйләшү. Әлеге университетны җыю ел сайын җыю бик кирәк, чөнки әти-әниләр белән уртага салып сөйләшәсе проблемалар, сөйләшәсе сүзләр бик күп. Бергә җыелгачтан аңлашылмаучанлыкларда килеп чыккан очракта барысы да шишелә. Балаларда тәрбияләнгән яхшы сыйфатлар әти-әни өчен көзге ул. Бу хакта җыелышта аерым басым ясап әйтелде. Кереш сүзне Мөслим гимназиясе директоры Азат Мирзаянов алды. Ул укучыларның укыту өлкәсендәге уңышларына, еш очрый торган проблемаларга да тукталды. Балаларның эшләре, яшәүләре, мәктәп хәлләре турында белешеп торабыз. Мондай университетлар кирәк. Безне таныштырып торулар өчен, безне якын итеп чакырулар өчен бик зур рәхмәт. Без хәзер бер укыдык. Күзгә күз карашып, уртага салып, фикер алышырлык вакыйгалар булып тора. Һәм барыбыз да бер фикердә булсак, эшләребез Алла бирсә җай гына барыр. Менә шуның өчен кирәк бу җыелышлар. Җыелышта чыгыш ясаучылар төп һәм бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәлелеген күтәрүгә юнәлдерелгән чаралар белән дә таныштырды. Мәгариф ветераны Тәскирә Низамиева чыгышы аеруча үтемле булды. Мәктәп, әти-әни һәм бала. Шушы өч почмак берлеге генә көтелгән нәтиҗәләргә, укуда өлгереш һәм тәрбияле, инсафлы балалар тәрбияләү мөмкинлеге бирә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.